Авыл yerinde катлы-катлы, зур шәхси йорттар менән кешене хәзер хайран итерлек түгел. Һәркем үз юне, үз юлы менән һала өйөн. Төзелеше буенса бер-береһен кабатламаһа, таш йорттар үзенә игътибарды әллә ни ялеп итмәй. Үткән һайын күзе кыуандырып, күңелде күтәреп торган бына ошондай йорттар хәтердә ныграк кала. Был йорттың хужаһы һич шикһез оста. Эйе, мин дә шулай бер һүз менән баһалагайным, бынан 7 ел элек унда яшәгән кешеләр менән танышканда. Әбьялил районы Киров исемендәге хужалыктың тирмәнсеһе Рәшит Кускаров менән осраклы гына хужалык турында телетапшыру әзерләгәндә таныштык. Ил киләсәгенең билдәһезлеге дәвам иткән мәл. Пенсия, балалар аксаһы, эш хакы тоткарланган 90-нчы еллар. Ул вакытта авыл yerендә зур йорттарды тик район үзәгендә итәкчеләр генә һалып инә. Рәшит Кускаров та йорт төзергә ният итә. Ир кеше өй эшләргә тиеш, мин яңартып, әкият курсагында итеп өй эшләйм дип хыялланды инде. Ну, как раз авыр елдар бит инде. Шуның уның хыялы булды, мен тормышка ашты дип әйтәм инде. Аллага шөкер. Берәй уй башына килһә, ул семьяһында онта дигән мак, федеранта дигән мак ул теге йомык булып китә, ул уйланып, берәй ул хүрәт эшләргә уйлаймы, ул или берәй эшләргә уйлаймы, төндәре бу йокламай, уйлам сакын вакытлары була бит инде. Ундай вакытлар мин күнегеп беткәнем инде. Бит ага тыныслык бирә инде. Үз яйына куйһаң, ул әп килеп сыгара инде шулай уйлаган нәмәһен. Шан менә өйдә эшләгәндә лә инде ул ошо өйдә эшләйм дип әләнсә бит дигән мак кагыз битерде инде. Эшләй бит инде, үзе башында алып йөри дә бит шуны кагызга хәзер эшләй бит инде. Шан йөрүп кас безгә килеп күрһәтә инде, без хуплай бәрәбез инде. Ул шан настроение күтәрелеп китә. Әй, иҗат кешеһе шулай. Ире тураһында иҗат кешеһе дип дөрес әйтә Сәфинә. Ысын иҗат кеше холыклы Рәшит Кускаров. Акса эшләргә, сит яктарга сыгып китмәй, хезмәт хакын бирһәләр дә, бирмәһәләр дә 17 ел хужалык тирмәнендә эшләй. Әмма был тотыруклылык үзгәрмәсәнлек дигәндә аңлатмай. Тәүге осрашудан һуң 7 ел дәвамында байтак кына үсештәре булган останың. Был балалар жардыгында 4-нче ел эшләйм дип барам бит инде. И рәхмәт инде балалар жардыгына минең үзем бит инде тирмәнче генә булып эшләй башладым. Һәм менә шул башлама карамастан мине эшкә алдылар. Һәм менә үзем педагог булып эшләп йөрим бит инде. Минең балаларны шундай югары ниләргә күтәргәннәр өчен рәхмәт инде. Күрше Әбделмәмбәт авылы мәктәбендә түңәрәк итәкчесе лә булып эшләгән Рәшит Ислам улының укучыларының эшен мәктәп күргәзмәһендә күргәс, Аскар балалар иҗады йорты директоры Әсма Гыйлметдинова район мәгариф бүлегеннән эш хакын түләтергә ирешеп, Рәшитте үзенә эшкә ала. Рәшит Кускаров та хәзер 30-дан ашу бала осталыкка өйрәнә. Талантһызлар юлды үзенә үзе аса, таланттарга юл асырга кирәк дигәндәре хаклы. Иҗат йортында эшләй башлау елынан ук Рәшит Ислам улы укучылары белән республика буенча балалар иҗады бәйгеләрендә даими катнашып, җиңү яулый. Был һөҗүмдә бер куаныс булһа, табигатьтән бирелгән һәләтен балаларга yetkерү мөмкинлеге булганга шатланып бетә алмай оста. Табигатьтән бирелгән һәләт унда бала сагыннан күңелендә кызыксыну булып ярала. 6 яшендә кулына бысак алып, хандар эшләй башлай Рәшит. Тәүге эше кәзә мөгезеннән яһалган ракета була. Унан инде агас тамырдарына күсә. Янлек хандарына охшаган тамырдар эзләп, тыуган авылы янындагы урман хатлыктарды аркырыгынан буена гидеп сыга ул. Нөхсәйдә яшәгәндә мин хаздан эзләйдем, хаздан һавага баскан йөрдә анда тамырдар күренеп тора бит инде. Ярдың ситеннән барып, шул үзенә охшагандайларын эзләп, үсеп утырган агас булһа, ул агастарды елдә кыркып алына торган күрәгән мин кипкән, уже корыган агастарды алырга тырышып торган инде. Киләсәкһез исемлегенә инеп бөтерелгән Хөсәен авылынан Хәлилгә күскәс, Рәшит бында хазлыктарды хөреп басуга әйләндерелгән yerдәрдән йыеп алып кайтыр була агас тамырдарын. Шулай башлана иҗатта тәүге эзләнүләре. Ул минең аша тәүге үземнең баласактагы 4-5 класстагы эшләрнең бере. Анда шимпанзе утыра инде, маймыл. Ул тамырдан. Вакытта лактар булгандыр инде, мин әле бер кәсеп булгас, атайларга бере алмагандыр инде.
Yumurtkanın harahından bu yağayını minen bulardı. Yumurtkanın harahından da turşulay turdu. Tüs biri hararak, yaltıray. Üstlere oturman ya şu sıskan görür, beseyler mında aşağıda koyan dışına var. Şunu baytak işlerde şuayt veremettim indi. Фил балаһы, торна, булары ла Рәшиттең 4-нче сыйныфта укыган сагындагы эше. Республика пионер слетында балалар ижады бәйгеһендә еңеп, призлы урынга лайык булган Рәшиттең был эшләре ошо көнгә тиклем Хәлил мәктәбенең бер горурлыгы булып музейда һакланган. Рәшит Кускаровтың кул эшләренең күргәзмәһе йортының 2-нче катын биләһе, иске өйдә остаханаһы урынлашкан. Хыяллы булды. Простой авыл хатыны. Эштән һуң кискә карай ялытта утырды. Бераз öğretiyorsun bana. Үзем үз алдымда шу табигатьтән күреп, эшләп, öğrenip киттем дә үз алдыма үзем самоучка кип тора. Хүрәттеләр то же самое, шул бит инде. Үз алдыма үзем öğrenip, мына әле хәзер мына кайнап торам бит инде. Укып йөрим студент бит инде. Сак кына тора булдым. Ул минең өчен бик тә нык ярдәм итте инде хүрәт буенча да. Әле мин хүрәтләргә беләм дип йөргәндә, ул күп нәмәләрне белмәгәнмен. Композиторлар тәдә буенча хүрәтләрдән буялышларын күп нәмәләрне өйрәндем инде уже. Иптәшемә вакытында уку эләкмәде инде. Шул укуды вакытында укытмаган өчен инде менә хәзер ситтән торып тагы укып бирә инде. Шул фотограф дип ул электән дә яшь чагында да укырга ынтылган инде. Ул вакытта форсат табылмагандыр инде. Форсат, бәлки шулайдыр. Әмма ижадты гаиләң, балаларыңдан өстен кую, улар хакына ижад итүде Рәшит явапһызлык дип карай. Йорт төзеп, катынына газизләрен аякка бастырга ярдәм иткәс, тотына ул укуга. Балалар ижады йортында эшләй башлауы ла сәбәпсе була Рәшит Кускаровтың Магнитогорск дәүләт университетының художество графика факультетына ситтән торып укырга инүенә. Шулай итеп, бала сактан килгән хыялына 7 адым яһай. Авыл китапханаһыннан рәссамдар һәм уларның эшләре турында китаптарды косак-косак ташып укыган малай был хыялына ла тугры кала. Мәктәп елларында шул кызыксынып укый торган, карый торганым, олар менән бергә ятып йоклап китә торган инде. Ихшалда ничек тә ошондайрак итеп эшләгән дип. Бирәкән сактан янымда инде ондайрак эшләр өчен. Кулдар. Нескә музыкант, я рәссам кулдары. Игенсенең, я төдүсенең һөяләнгән эшсән кулдары. Дөньяла матурлык, яхшылык булдырган кулдар. Шул кулларның бөтәһендә дөймләштерә авторның үзенең кулдары. Миңа бөтә дә якын. Хоть каләм белән рисунок булганмы, хоть ошо живопись булганмы, или агастан скульптура, харлау эшләүме, или узырмы, миңа бөтә дә бары бөлүк. Күптәрдән ишеткәнем бар, күп художниклар турында минең педагогтар да әйтә бит инде. Һин бер генә направление ал дип, ничектер миңа ул берәү генә менән эшләй башласам, Йывандырамын ничегрәк бөрүк кенә миңа нитә алмай, шуга мин төрләндерәм. Берсендә хүрәт менән булам, икенчесендә уже агас менән, өченчесендә инде скульптура менән. Менә әлеге көндәрдә уже кызыгып йөреп ятам инде. Таштан нитергә дип самалайм инде, таштан эшләп карарга дигән дип хыялланып йөрим. Таштан хандар. Хандар, ниләр? Була бит инде бюст. Кешенең. Шулай да живопись бала сактан бирле иң кызыккандырганы булып кала ди Рәшит. Иң тетрәндереп, иң ниткән ниләр? Аша минең шешкем белән бөлүфтыклар дип. Шулар. Әлеге үзебезнең менә хәзер мәрхүм булып калды бит инде. Лутфулин. Аның эшләре бик көчле, бик инде үзенчәлекле. Шундайрак эшләрдә эшләргә тырышам инде.
яраткан рәссамдарының картиналарын Рәшит Кускаров капкаһына күсереп төшергән. Тәҙә эшләгәндә инде бөтә монан сыйлап китмәне инде. Һәрбер өлкәнле бәләкәсле именно ошо картиналарда күрәбез дип килеп кайтгандар. Ни өчен был низекен берлыктыгын бәлкә капка койдум. Чөнки онда тема буенча ул өйрәнгәндә бит инде шуга мин аны бер капка менән өйрән эргәндәрәк булган дип койдым инде. Был шешкендең утырышы соңлысы бенә ике якта бакса бит инде табигать күренһен дип табигать тегүрәтәм дип эшләгән инде. Бу хәтта эшләшергә кыдым ярдәм итте инде миңа. Ул да шул яктан һәләте бар. Бер ике атнала дигәндә без бу хәрәкәтне эшләп бетеп куйдык инде. Йортты бидәүдә хуҗага балалары ярдәм итә. Атаның уйлап табып, һызып биргән бидәктәрен 13 яшьлек Рәмзил бысып, катып сыга. Улының корал тотып үҙаллы эшләвенә ата һөйөнөп бетә алмай. Йорт картәштәрен башкаргандан һуң Рәмзил дә остаханала шөгыльләнүдә гадәт иткән. Кына был малайда мин дип тора инде. Әле бага бәләкәсерәк. Куласына дип хоть нимәтеңне тотһаң да кулыңа кист тотамы, или кулыңа бәке тотамы. Аты мин дип килеп эргәңә утырып алып келешә инде шуна. Элек кенә нәмәһе югарак инде, сабыры тилгенә бетә. Барыбер өрүп килде булыша инде. Концерттарда еш йырлаган Кускаровтарның кызы тураһында авылдаштарының сәнгатькә, вокал буенча китер был кыз дип юраганы юш килмәне. Өлкән кызым, бер генә бер кызым инде. Ригина исемле инде. Ул быел Алла бирһә Магуга укырга йөрер инде. Художество графика бүлегенә инде, атаның юлынан китә инде. Күрше Әбделмәмбәт авылынан Хәлил мәктәбенә югары сыйныфка укырга килгән кызыкай тыныс холыклы, итәгатьле сыйныфташына игътибар итә. Русча әйткәнсез, любовь с первого взгляда булды инде безнең. Һәм 7 ел бергә дуслашып йөргәндән соң гына өйләнешергә булдык инде. Яшьләгенә өйләнештек инде, 21 генә яшен икебезгә лә. Шуннан бер балалар булып китте бит инде. Ул авыр тормыш вакыты әлбәттә булды инде, без какас өйләнешкән генә вакыт инде бит, 90 еллар вакытында ул торгынлык еллары булды бит инде ул. Иптәшемнең шул әлегрәге осталыгы безгә ярдәм итте инде, ул хандык та эшләп инде, кешегә заказ буенча төрле эшләр эшләнде инде. Мебель, кухонный гарнитур, диван, һәммәк нәмәләр эшләнде, кешеләр апса безнең бит инде Хәлилдә балалар бар бит инде. Балалар апсап хатабыз, заказ бирәләр инде, менә хәзер дә шулай ул. Шул кулдар аркасында без ул бирешмәдек инде. Был йортты халыга без 7 ел тырыштык инде. 7 ел дигәндә халы бөтеп нигезен алып, бетергәнсе сыккансы инде эшләнек инде. Кадәрле бетерүгә әле ел һайын бер нәмә сыгып тора бит инде. То узырдары, то икенче бер нәмә өйнең планировканы үзгәртәңме. Бетмәй инде шуның өчен өй бит инде. Өяң да өяң. Әгәр дә тырышып, бер-береңне аңлашып матур итеп яшәмәһәң, аның матур өйдеңдә яме булмайдыр инде ул. Минеңчә шулай. Әгәр дә менә эскелеккә бирелеп, матур итеп тә эскелеккә бирелеп, һинең гаиләң бармы икән, аның мәгънәле ондай өйдең төзүдең. Шула матурлык ул гаилә, семьяңдың матур итеп бергә яшәүдә, бергәләп тормышты алып баруда инде. Рәшит үзе бик тыныс холыклы инде ул. Үзе характеры тыныс характерле инде. Үзе мин әҙерәк кылыграк холыклы инде, беребез һыу булганда, икенсебез ут булганда, беребез һыу һымаграк яшәйбез инде. Тыныс. Ул да шул тыныс инде. Әгәр дә берәй шарлап булһа белмәйм, ул тыныс холык менән улла килешәме икән. Миңа араганда ул бүлемене нерәк инде? Үтүенә парасан. Атай роле ул семьяла, гаиләлә беренче урында торырга тиеш. Атай кеше ул беренче урында торһа, бөтә кеше бит инде гаилә нык була дип әйтер инем инде ул. Атай үз урында, әсәй үз урында булырга тиеш бит инде. Безнең гаилә шулай. Атай үзе беренче урында инде бездә. Барыбер хатындың роле зур. Хатын кешенең. Ул балаларга ла якын бит инде.
әсәй кеше бетінде ирделе тота, ирделе направитта. Ол худ немештен, ол әгерде умный хатын екен, ол может жоқалап та берген, может қай бірді әрдәп та алырға бетінде. Хатындың рөлі тұр. Шындарақ дүнja тұрмыш алып бару үшін. Иптешим шанслы. Esme tartmay betinde ballarga өлгө тип этерниминде балларын атасын үлетип тураларында. Ип малайымдыла өзүнүн жолун алып кетип барайында. Кадымдыла шул хүрет боюнча өйрөтүп, өзүнүн билгендерин балларга өйрөтөргө тырышып турайында. Мөхәббәткә, дуслыкка, үзара аңлашуга нигезләнгән был гаиләлә балалары өчен өлгө икәнлеген ата ла, әсә лә зур яуаплылык белән тоя. Эшкә өйрәнгәндә лә, холкы формалашканда ла, таянырга ышаныслы ата иңенең булуы өлкәнәйгәс балага агым ыңгайына агырга мөмкинлек бирмәясәк. Айны мәрхәм әйтә тагыны, без был дөньяга килгән без кунак кына булып дип, ул дөрес әйткән, уйлап карасаң, ул диптән олы кеше булды инде, дөрес әйткән. Действительно, ул дөньяга кунак кына булып килгән без уны матур итеп, ушулай итеп дөнья корып, матур итеп, бергәләп яшәһәң дә үтеп китә. Вот эсеп тартып, хулиган итеп, ничек белән үтеп китә инде. Әнише булай итеп, үзеңдә яман эзләр калдырырга. Әйдә калдырыйк без матур яктан. Шулай дип уйлайм. Минең ашыл киләчәктәге хыял укуды бетереп һәйбәт итеп торып хүрәт эшләү инде. Нигә истә калдыргандай итеп. Шул инде. Хыял ише минең балаларда шул үстереп кешегә итеп аякка бастыру инде. Менә кызыкай укуга инеп тора бит инде. Кызыкайды укуга индереп, уку бетереп, менә артынса уже уртансы малай итеп бара. Бер 3 елдан угага укуга инде. Шул хыялдар. Был ижад кешеһенең генә түгел, ата кешенең, гаилә башлыгы, йорт хуҗаһының хыялы. Ә бит кешенең нимәгә ирешүе, ниндәй тормышта яшәве, уның кызарыптай кызган хыял теләгенең һөдемтәһе. Рәшиттең был хыялы ла тормышка ашыр. Чөнки хыялын максатка әйләндереп, уга ирешергә өйрәнгән ул.